Туфан Миңнуллин Авыл эте Акбай. Каймак урлап ашап туям, Хәйлә-мәлә карып куям, Әркәләнеп керик болгап алыйм. Хуҗа-фәлән кермәгәндә Шакшы эшләр эшләсәм дә, Үзем бер дә беркайчан да белмим. Юл өстендә ятма диеп, Өй тычканын өй сакла диеп, Ачуымны китерсәләр, мыраулыйм. Нәселем шул, нәсәбем шул, Инде үткән кәсәбем шул. Хәләләми, алдаламый, тора алмыйм, Тора алмыйм шул, тора алмыйм. Әллә нәрсәләрем килә, Күңелсез, әшкәләмиләр дә. Менә бер кенә телевизорда күрсәтәләр ул. Шәһәр дигән җиргә рәхәт Икән мишәрләргә эчүе кулдан кулга гына йөртелә, тычкан йокысы юк. Тышка чыгасы килсә, бедровка суыт куйганнар. Ә монда мяу! Акбай, исәнме? Ах, саумы? Кәефең юкмы әллә башың төбен өгенсең? Ни булды, Акбай? Эй, аңлыйсың мине син? Нишләп аңламый инде алай? Ук мыскыл итми инде. Күрше эте Акколакны ашарына бирмәгәннәр. Ай-яй-яй, ни эше икән? Хуҗасы чирләгән, ә хуҗаның малае мәгънәсез. Ай-яй-яй, менә өчен кешеләргә кешеләр шунда алар, Акбай. Йөкне мырылдама, әй сөйләгән була инде, ә мине нишләтәләр? Нишләтәләр? Тычкан тот диләр, тотасым килми минем. Тычкан зурыңны, мин алардан, фу, фу, әллә җитмәсе кешеләр, әллә шты дип идән өстенә төшереп яптылар. Аңлыйсыңмы син, идән өстенә мине, тәмлетамакны. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, харап булган икән шен шул. Минем эшемдә синең эшең булмасын, үз эшең бел. Сиңа нәрсә җитмәгән, алдында сөт. Ә синең? Минем менә дигән оям бар, тамагым тук. Байлык үгем килгән, чыгарып бер кимерә торган сөягенә. Чыгарырмын да. Әй-әй-әй, әткәсең булса, шул җиткән. Менә ул гына җитми шул. Ничек итеп шәһәр дигән җиргә Ә эләгергә икән, телевизордан күрсәткән миче кебек, рәхәтләнеп эчер идем. Туктале, чынлап та нигә менә шул шәһәр дигән җиргә кермәскә бик шәп уй булды әллә бу. Китәм! Тик менә анда ничек барырга икән? Берүземә юлда куркыныч. Ай-яй-яй, уйлап.